Соңғы вакытларда менә ниндидер шундый сүзләр йөри. Биби Мәмдүдә баласын карамаган, тегендә монда ташлаган. Менә шушы бишектә Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә кечкенә Габдуллажанга бишек җырлары җырлап тибрәткәндер. Сәгъди абзый Тукайыбызны шушында үзенә алып кайтмаган булса, безнең авылыбызда кечкенә генә бер авыл булыр иде. Мондай юллар да, мондай инфраструктура булмас иде, әйтәм, музейлар да булмас иде. Казан артындагы күп санлы эреле-ваклы авыллар арасында Кушлавыш үзенә бер аерым урын алып тора. Чөнки ул дөньяга татар халкының бөек улы Габдулла Тукайны биргән авыл. Тукайның әтисе ягыннан бабалары да шушы Кушлавыш авылында гомер кичергәннәр. Безнең музеебездә Тукайның әнисеннән калган кадерле экспонатлардан шушы 3 тәлинкә һәм бер чәйнек саклана. Ул аларны икенче тапкыр кияүгә киткәндә кечкенә Габдулланы Кушлавышта Шәрифә исемле карчыкта калдырган вакытта калдырып китә. Һәм беренче музей ачылганда авыл халкы бу әйберләрне музейга бүләк итеп бирәләр. Кызык сезгә яшь балалар, кышкы кичтә җылы өйдә утырасыз якын мишкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тизелешеп, шатлык сезгә уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә, утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, әнгәгезнең укыганы әкият берлә. Тышта исен аш җилләр, туссын карлар, ий төбәсе саламнары кисен тармар, суыклыктан эчәр кышлар. Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар? Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт һәр кемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Бу кышкы кичтә сыгыныр урыннары, аларның юк эши, бите, борыннары. Үлми калса, яхшы алар салкынлыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушынды ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар, вәзарлылар, яшь балалар, сез аларны яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп сөеп юатыгыз. Менә шушы бишектә Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә кечкенә Габдуллажанга бишек җырлары җырлап тибрәткәндер. Кушлавыш авылы Утар аты авыл җирлегенә керә. Әлеге авылда 64 хуҗалык, 113 кеше яши. Авыл халкы күбесенчә игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнә. Авылыбызда 9 еллык мәктәп, кибет, музей, китапханә, фельдшер-акушерлык пункты эшләп килә матур гына. Мәчетебез авыл уртасында авылга тагы да ям биреп тора. Югары Суаш авыл җирлегенә 5 авыл керә. 318 хуҗалыкта 1184 кеше яши. Инде шул 5 авылның берсе Пущасна авылында безнең бөек шагыйрьбез Габдулла Тукайның әнкәсе Биби Мәмдүдә җирләнгән. Шушы 32 хуҗалыклы авыл. Шушында безнең 5 авылдан да дип әйттем бит инде 2 мәчет бар. Шуның бер мәчет шушы Пущасна авылында. Аңа инде без Биби Мәмдүдә дип исем бирдек.
Ауылның яшайышына кіргенде ауыл халқы бүгінгі күнде бик тырыш деп айтайық, көбейтіп маллар асырый, сол мал белән торалар. Менә маңар басым ясап китәсем килә, чөнки соңгы вакытларда менә ниндидер шундый сүзләр йөри, Биби Мәмдүдә баласын карамаган, тегендә монда ташлаган, үз тормышын киләргә тырышкан дигән шундый фикерләр менә гайбәт дип әйтик инде аларны йөри. Һич тә олай була алмый. Менә кайсы гына без китапны алып карасак та, кайсы гына истәлекләрен алып карасак та, Тукайның әнисе Биби Мәмдүдәне, Биби Мәмдүдә абыстайны бик шибәр, матур, булдыклы, эшкә уңган, озын зифа буйлы, менә шушындый матур йөзле шундый итеп, укымышлы, зыялы дип сөйлиләр, язалар. Мондый хатынга, яшь хатынга, билгеле яшьрәк үз тиңнәре булган, башка кешеләр табылган булыр иде. Ләкин ул инде менә шушы очракны сайлап ала, бер генә максат белән. Үзенең менә шушы яңа туган сабыен Габдуллаҗанны йортлы, җылы, тук булуын күз алдында тоткан. Бүтәнчә аңлатып булмый, үзенә караганда 3 мәртәбә улы булган 70 яшькә җиткән бабайга аның 20 яшьлек кыз баланың барып чыгуын. Әнисен күмгән вакытларны искә алып язган истәлекләрен дә искә төшереп китегәне. Мин монда әнкәмнең җаназасын күтәреп алып киткәннәрен сизгәч, ялан аяк, ялан баш хәлендә капка астыннан үкереп җылый-җылый җигереп чыгып, әнкәйне кайтарыгыз, әнкәйне бирегез дип шактый гына җирмәет күтәрүчеләрдән калмый барганымны хәзер дә тәхәттер иткәндәй язамын, хәтерлим кебек дип яза инде. Biz хәзерге вакытта Зинатулла бабайның ишек алдында басып торабыз. Бу йортта Габдулла Тукай 4 тапкыр була, Илмә тактада инде бу еллар күрсәтелгән. Һәм менә Зинатулла бабадан соң бу йортта яши аның улы Кәшфил Кәбир. Кәшфил Кәбирдән соң инде бу йортның нигезен Кадир абзый сатып ала. Хәзерге бу вакытта бу нигездә Кадир абыйның килене Мөршидә апа үзенең улы һәм оныклары белән яши. Бу нигездә Габдулла Тукай яшәгән. Аның кичкенә генә ие булган, ул тузган инде. Шуннан соң әти белән әни минем кайнанам белән кайнатам. Монда үй салганнар. Мен шушында килен булып килдем. Менә аның тегендәге ине безнең кичкенә ине дә Габдулла Тукайны камәллә дип сорыйлар. Юк инде мен әйтәм. Аның бит инде иске генә булган. Инде миңа 50 ел бит монда яшәгәнеме. 71 инде миңа. Бу бәхетле нигезмисең? Балаларга Бик әйбәт, Аллаһка шөкер 5 балам бар. 5-се дә бик шөкер, башлы күзле. Кайтып торалар кунакка. Мөстәкыйль мәхәллә буларак Әшиле авылы 1787 елда оеша. Авылыбызның мәчете 1879 елда салына. 1864 елдан Габдулла Тукайның бабасы Зиннәтулла хәзрәт шушы мәчеттә имамлык итә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ. Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ. Ашһаду анна Мухаммад Расулуллаһ. Ашһаду анна Мухаммад Расулуллаһ. Бүгенге көндә дә мәчетебездә азан тавышы яңгырый. Анда авылыбызның картлары намаз укыйлар, вагаз тыңларга җыелалар, бәйрәмнәрдә җыелалар, дини бәйрәмнәрдә җыелалар.
Асырамаға бала бирәм, кем ала? Тукай халық қолында үскен бірден бір әдиптер. Мен тарихта андый очракларны ишеткәнем дә, укыганым да юк. Инде Чилидә артык кашык булып тыйла башлагач, ул Казанга күчеп килә. Ана инде ничек булса котылырга телиләр. Бабасының үги әбисе бирәктә, бабасын кымтырклап тора. Бераз тәрбиягә бирик дип шулай итеп ул Казанда сәүдәгәр Мөхәммәд Вәли гаиләсенә килеп ләгә. Мөхәммәд Вәли дә аның хатыны Газиза апа да Тукайга бик яхшы хәйр хаклы мөнәсәбәттә булалар. Тукай үзенең әсәрләрендә аларны яратып искә ала. Әлбәттә, ни язмыштырмы ул, нәрсәдерме ул? Тукайны тәрбиягә алган кешеләр авырып китүчән булалар. Мөхәммәд Вәли белән Газиза да икесе бер елда авырый башлагач, аны яңадан ул без үсәк берәр хәл булмагай, бу Сабыйка барыр дип яңадан эшлегә кайтарып җибәрәләр. Якташым шагыйрь Наил Касым Абдулланың ятимлектәге тормышы турында шигырь язган иде. Аның бер куплетын мин һәр вакыт искә төшерәм, үземә язып та алдым, аны кешеләргә дә сөйләп җирим. Ятимлеге аның язмыштандыр, бөеклеге аның халыктан. Тукай үзе халкын үксезлектән йылып калу өчен калыккан. Менә бундый шушы дүрт юлга аның бөтен тормышы кереп беткән шикелле тоела. Шушы нигез безнең Абдулла Тукайыбыз үскән нигез инде. Шушы нигездә Тукайыбыз кичкенә апуш 3 елга якын яши Сәгъди абзый йортында. Бу нигездә безнең Сәгъди абзый һәм Зөһрә апа гаиләсе яшәгән һәм инде алар белән 1892 елның май башында үзләренә кичкенә Абдулланы уллыкка алалар. Һәм дә инде шушында менә шушы нигез бу инде дөрестән дә бик кадерле безнең өчен, чөнки монда Тукайыбызның изләре сакланган, аның рухы сакланган. Һәм дә шушы нигездә аның иң күңелле балачагы уза. Исемдә калганнар әсәрендә ул шушы Сәгъди абзыйның үзенең гаиләсе турында бик җылы искә ала. Менә шушы кичкенә генә йортта Сәгъди абзый үзенең гаиләсе белән 2 кызы, тормыш иптәше Зөһрә апа белән яшәгәннәр. Һәм инде кичкенә Абдулланы да үзләренә сыендырганнар. Йорт күрәсез кичкенә генә булса да, гаиләдә элеккеге татар гаиләләрендә беркайчан да тавыш булмаган, чөнки тәрбия шундый көчле була. Һәм инде бөтен кеше шушында яши. Һәм дә әле тагын бер менә Нәфис апаның истәлекләреннән әйтеп китәсе килә бер-ике сүз. Сәгъди абзый шундый игелекле кеше була. Нәфис апаны үзенең аның тормыш иптәше белән шушында Сәгъди абзый үзенә сыендыра. Нәфис апаның кем икәнен ул инде Чили кызы, Абдулла Тукайыбызның әнкәсе Мәмдүдә белән бергә уйнап үскән. Аның дус кызы була. Мәмдүдә апа Кушлавычка кияүгә чыгып китә, Нәфис апа шушында Кырлайга кияүгә чыга. Һәм инде Кырлайда торганда төп йортта кайны кешеләре белән тора алмыйча, алар менә шушында Сәгъди абзыйга килеп сыйыналар. Сәгъди абзый аларны үзләрендә бер кыш чыгара. Тукайда менә шушы вакытларда яши кичкенә Тукайда Нәфис апаны бик тә ярата, үзенең улы шикелле. Аны һәр вакыт теге тишелгән чалбарларын ниләре булса аны җамап итеп, киендереп, шулай итеп гел өс башларын җуып тора торган була. Менә бу Нәфис апаның истәлекләреннән. Сәгъди абзыйның шундый киң күңелле кеше икәнлеген күрсәтә. Кичкенә генә йортка әле тагын үзенең авылдашларын сыендырган дип әйтәсе килә инде. Менә әлеге наратыбыз безнең бу тарихи объект дип әйтәбез инде. Чөнки әлеге наратны безнең 1893 елны Тукай монда килеп 1 ел яшәгәннән соң Сәгъди абзый белән икесе алардан шул межа итеп утыртканнар инде. Әлеге межаларга агач утыртып булган.
Әгәр дә без нарат телендә сөйли белсәк, сөйләшә белсәк, ул безгә күп истәлекләр сөйләргә кичкенә алпыш турында. Мине мәхәббәт агачыбыз үзенең. Сәгъди абзыйның утары артында бакча булган, бәрәңге бакчасы, янда Тукайыбыз исемдә калганнар әсәрендә яза бит. Мин кискене аягым туңгач бәрәңге алганда, аягымны җиргә күмеп утырганда, ялгыш кына минем апам аягымны кисте ди. Һәм дә инде мин башка балалар кебек теге җыламыйча ярама яңадан балчык сибеп эшемне дәвам иттем дип яза. Әле искә төшерсәм, шул хәлләрне әлдә аягыма ортып куеп язам. Чыннан да шушы бакчада Тукайыбызның каны да тамган дип әйтәбез. Әлеге зиратта безнең Сәгъди абзыебыз күмелгән. Ул Апла Тукайыбызны тәрбиягә алып үстергән кеше. Шушы Кырлай авылында яшәгән крестьянин булган инде. Апла Тукайганың бернинди дә туганлыгы юк. Ул бары тик аны ишетеп, шундый мулла гаиләсеннән, шундый сабый, ятим бала икән ишетеп, ул аны үзенә уллыкка алып кайта. Һәм дә инде Сәгъди абзый гаиләсендә Апла Тукай иң беренче булып исемдә калганнар әсәрендә яза бит. Мин шушы гаиләдә туйганчы ипи ашадым, туйганчы бәрәңге ашадым, катык эчтем. Беренче тапкыр сабантуй күрдем. Кырлай малайлары белән сабантуйга бүләкләр җыеп, инде сабантуйда катнашып, йөгерергә яраткан Тукай, йөгерүдә катнашып, беренче урыннарны ала алмадым дип яза. Һәм дә иң элек дөньяга күзем ачылган авыл, урын шушы Кырлай авылы дип яза. Сәгъди абзый гаиләсендә була. Дөрестән дә Сәгъди абзый аны бик тә ярата, үзе улы кебек күрә, аны үзе белән һәр вакыт урманга барса, урманга алып бара, печән өстендә чәчү чәчкәндә, җир тырмаларга Апла Тукайыбызны үзе белән алып җыри. Аңа гел улым дип аркасыннан сөеп эндәшә. Сәгъди абзый гаиләсендә ул ныгып китә. Дөрестән дә анда Кырлай авылы малайлары белән уйнап, балыклар сизеп, күлмәгештаннары белән җәйкене урманнарга, җиләк җыярга барырга, читләү җыярга бик тә ярата. Һәм дә тагын бер тапкыр Сәгъди абзыйга безнең рәхмәтебезне белдерәбез бөтен шушы Кырлай авылы халкы исеменнән. Чөнки Сәгъди абзый Тукайыбызны шушында үзенә алып кайтмаган булса, безнең авылыбызда кичкенә генә бер авыл булыр иде. Мондай юллар да, мондай инфраструктура булмас иде бит, музейлар да булмас иде. Һәм дә инде менә без Сәгъди абзыйга бик зур рәхмәтле. Чөнки Тукайыбыз безнең Кырлайны үзенең шүрәле поэмасында, үзенең әсәрләрендә ул аны бөтен дөньяга тарата. Һәм инде без үз чиратыбызда Тукай иҗатын, аның тормышын беркайчан онытмаска, аның бөтен дөньяга таратырга тиешбез иҗатын. Ни өчен соң нәкъ менә Кырлай җирлеге Тукайыбызның данын мәңгеләштерүдә әдәби мемориаль үзәк итеп алынган. Чөнки белгәнебезчә 1892-1894 еллар аралыгында Нәни Габдулла безнең Кырлай җирлегенең Сәгъди абый Салихов гаиләсендә тәрбияләнә. Әлбәттә инде бөек Тукайыбыз үзенең иҗатына җитәрлек байлыкны менә шушы Кырлай җирлегеннән ала. Һәм менә шушы шүрәле су анасы әкиятләренә нигез булырлык мифларны шушы Кырлай авылы кешеләре авызыннан ишетә. Безнең шушы Кырлай җирлегенең табигатын тулысы белән сүрәтләгән шүрәле әкият поэмасы да бит Кырлай сүзләре белән башлана. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр, җырлаганда ки өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да мин бераз торган идем, җирне аз-маз тырмалап чәчкән идем, урган идем. Габдулла Кырлай җирлегендә иң беренче тапкыр мәдрәсәгә укырга кирәк, чөнки нәкъ тә 6 яше белән 9 яше аралыгында яши шушы Кырлайда Сәгъди абый гаиләсендә. Һәм шуның өчен дә беренче елны аны мәдрәсәгә бирәләр. Безнең менә бу стендта шушы Тукайның укытучысы Хәбиб Рахман Хәлфинең дә фотосы куелган. Бу фотосурәт инде безнең 20-нче елларга караган фотосурәт. Әйтәсем килә, Хәбиб Рахман мулла Габдулланы инде беренче көннәрдән үк күреп ала, аның аңлы, билемле бала икәнен. Шуңа күрә дә хәтта кайбер көннәрне ышанып, ул үзенең дәресләрен Габдуллага да калдыра торган була. Һәм Сафа Мөхәммәтшин үзенең истәлекләрендә яза, без ниндидер ак көнләшү белән Габдулладан бераз көнләшә идек дә дип.
Музейбізді әлбәттә безнең өчен иң кадерле булган экспонатлар да саклана. Аларның берсесе, мин әйтер идем, Тукайның бер туган апасы, дөресрәге әтиләре, бер әниләре ике төрле булган Газизә апасының шәхси әйберләре. Ул безнең ике шкатулка, мәрҗән, калфак һәм намазлык, һәм аның менә фотосурәтләре шулай ук саклана. Жайык шәһәрендә Габдулла Тукайыбыз безнең мәдрәсәне тамамлаганнан соң типографияда эшли башлый. Һәм әлбәттә менә безнең музейбызда Тукай чорыннан калган, Тукай куллары белән чыгарылган берничә газет-журналда саклана. Алардан әйтер идем мин Әл-Гасри җәдид журналының 2 номеры. Алар безнең чын нөсхәләрдә куелган. Һәм әлбәттә Тукай чорында эшләнгән шушындый басма станокта бездә урын ала. Бу басма станок безнең музейга махсус 1971 елларда ук инде Казаннан хәзергесе вакытта Милли музей архивыннан кайтарылган була. Әйтәсем килә, Тукайыбыз да нәкъ шушындый басма станокларда газеталар чыгарганнан.